Сәлем, Қормақ ТВ, башлайбыз. Сіздің бұл видеоны көргеніңіз бардыр. Әгер де көрмеген болсағыз, бұл 1896 жылда түсірілген бірінші кино деп белгілі. Міне біздің бірінші видеода да егітлер бары тек бір кадр білен генә кино түсірерге тырышалар. Юк инде, Әмир, итмә шулай, Әмир. Күрми. Еще син сразу Әмир мындарак кел. Сіз режиссерның инструкцияларына генә игътибар итегез. Укыган кеше инде укыган, сизелә. Юк инде, Әмир, итмә шулай, Әмир. Күрми. Еще син сразу Әмир мындарак кел. Біз күрәбез әлеге киноның режиссеры бар. Ул операторга ничек төшерергә икәнен аңлатып тора. Ләкин операторның сәләтләре шул хәтлегенә мин сиңа әйтим. Чөнки аның төшергәндә кадрда бармаклары күренеп кала. Күрми. Еще син сразу Әмир мындарак кел. Хәзер без халыкара премиялар лауреаты оператор Әмир Бармаковның танылган эшен карыйбыз. Күрми. Еще син сразу Әмир мындарак кел. Аның һәр видеосында үзенең бер кабатланмас эзе бар. Гениально. Әгәр дә бу видеода төп герой булмаса, ул безнең кармагыбызга эләкмәгәндә булыр иде. Димәк, ул бер куркыныч трюк ясарга уйлый, һәм ул трюк мәңгелеккә калсын өчен хәтта режиссер белән профессиональ операторны да чакыра. Җитди малай бу, һәм беренче дубльдан барысын да эшләрмен дип уйлый. Стама миңа дилек. Видеоның башыннан ук ул басмадан егылып төшүе билгеле иде инде. Мондый видеолар буарлык. Ул бит рулен бераз турырак кына да тотарга тырышмады. Стама миңа дилек. Бәлки аның эссе көндә су кыйнасы килгәндер. Һәм уйлап карагыз, әгәр дә ул басмадан туры гына чыгарга теләсә, ул оператор бераз кырыйдарак торыр иде. Димәк, әлеге егылу алдан ук уйланып куелган. Юкка гына татарлар басманы шулай дип атамаганнардыр инде. Басмаган да. Алай дисәң, бу малай басмады да инде. Тәгәрәде генә бераз. Стама миңа дилек. Бүгенгә шул киләсе видеоларга кадәр безнең бит әле сыклану рубрикасы онытылган. Мин сыклану рубрикасына махсус вакытны күп итеп калдырдым, чөнки карыйсы видеолар һәм сыкланысы видеолар алар бик күп. Хәтта 2 видео, ләкин алар икесе дә бер тема белән бәйләнгән. Ул 30 август башкалыбыз Казанда үткән Таткульт фестка башланган. Дөресрәге, аны рекламалау өчен хайповый видеолар. Бу видео чакыру видеосы гына булса да, ләкин татар дөньясында барлык 2019 елда төшерелгән клипларны җыйсаң да, мондый сыйфатлы материал килеп чыкмастыр ул. Әйдәгез карыйк. Видеоларның икенчесе музыкага салынган шигырь юллары. Тик ничек шәп ясалган ул, Бездән соңгы буын кемчә сөйләр? Яңгырар манда безнең көйләр. Кабатланачакмы шушы кичтә? Без ант эчкән татлы бу тәкъбирләр. Безнең дәвам шулай яначакмы? Арып талып уйга калачакмы? Китә алмам, дөнья юк дисә. Китә алмыйм, шуны белмичә.
Менә шундый видеолар иде бүгенгә дуслар. Үзегезнең кызык видеоларыгызны безгә җибәрегез. Без аларны карарбыз, ошаса күрсәттербез, ошамаса ошамый инде. Сау булыгыз.